Илебез халкын икмәкле, мул табынлы, җитеш тормышлы итү өчен авыл халкы ел әйләнәсе авыр хезмәт белән шөгыльләнә. Игенчелек тармагында да, терлекчелектә дә горурланып сөйләрлек уңышларыбыз бар. Казан Экспо халыкара күргәзмә үзәгендә авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көненә багышланган тантаналы чара узды. Республика президенты Рөстәм Миңнеханов авыл хуҗалыгы җитештерүчеләрен һәм республиканың авыл хуҗалыгы тармагы хезмәтчәннәрен котлады. Бәйрәм башланыр алдыннан истәлеккә фотосурәт төшерергә һәм узган елга бергәләшеп нәтиҗәләр ясарга вакыт бар. Баулы районы хуҗалыклары өчен агымдагы ел уңышлы булды. Вахит Исламгалиев мул уңышка сөенә әлбәттә, тик менә ашлык бәясенең арзан булуына кәефне төшерә ди. Сәбәпләре бардыр инде аның, бу безнең сәбәпләрне кемдер аңлатудан да безгә җиңелрәк түгел. Безгә хуҗалыкны илтергә кирәк, халыкка түләү, эш түләү, хезмәт хакы түләргә кирәк. Республиканың Идел аръягында Леки Шәүк Чүпрәле районының Цильна хуҗалыгы иң алдыңларның берсе. Анда 1 гектар бөртеклеләрдән 66 центнер, шикәр чөгендереннән 590 центнер уңыш алынган, ә инде төрлек өчен сыйфатлы азык әзерләнгән. Бүгенге секундә бөтен авыл хуҗалык көрәшләре дәвамладык. И хезмәт вакытында биреп барабыз, кредитләребез юк бер тиендә. Техниканы алып торабыз. Менә шулай авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәтчәннәре бәйрәм көнендә дә эш турында сөйләргә күнеккән. Шулай да бәйрәм булгач күңелләр күтәренке. Котлау, тәбрикләүләр, бүләкләр эш мәшәкатьләрен оныттыра. Һөнәри бәйрәмегез белән котлыйм. Барыгызга туган җиргә мәхәббәт, игелекле хезмәтегез һәм республика үсешенә керткән зур өлешегез өчен олы рәхмәтемне белдерәм. Сезгә бик зур рәхмәт. Иң яхшы механизаторлар, агрономнар, зоотехниклар, машина белән сыер саву операторлары, хуҗалыклар җитәкчеләре һәм фермерлар рәхмәт хатлары һәм мактаулы исемнәр алды. Айзилә Батырханова, Дмитрий Второв, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.